Акыллы кешеләре монда юк. Алар Әйе. Айдар Хәлим ул националист. Без националист түгел дип үзләренең мендәр өстендә утыралар үзләренең өендә әле. Алар уйлыйлар, алар шулкадәр чиста. Алар аппак аккош. Ә мин карайганмын. Әлбәттә. Әлбәттә. Менә шуңа күрә әле милләт бергә булмый торып, бердәм булмый торып, хәтта Казаннан кадәр, Чаллыдан кадәр кешеләр килеп өстәлләр өстәленә, мин әйтмичә су да куя алмаган милләтнең киләчәккә барырга хокукы бармы? Өстәлегездә суыгыз бармы дип сораган кеше юк. Кичә монда көне буе булдык. Чәй эчтегезме дип сораган кеше булмады. До какого уровня можно опуститься? Мин бит сездән чәй сорамыйм. Мин сездән ул сүзне сорыйм. Шуңа күрә мин гафу үтенәм. Җәмәгать, киләчәктә, киләчәктә Юк инде, юк, юк, дөрес аңламыйсыз сез мине, утырыгыз. Җәмәгать, беләсезме? Мин сезгә шул кадәр яратам мин сезне. Әгәр дә менә э, минем Китапны ачып караучылар да юк. Курыкмагыз шул китаптан. Мин сезгә җир йөзендә булмаган китаплар алып килдем. Бу милләтләр язган китап, бу миңа җир шары буйлап килгән милли меңләгән хатлардан сайлап алынган 1000 хат, тысяча писем. Җир йөзендә мондый китап юк. Мин бөек дип әйтмим мин сезгә. Мин бит сезне мине мактагыз дип әйтмим. Мин сездән шушы китапларны укып, ничек итеп татар милләтенең яшәгәнлеген күрсә, күз алдына китерсәгез иде. Бу кешеләр, 1000 кеше беркайчан да аларның хатлары бу нинди савыт булды менә. Бер кеше дә алар бу, бу ал язган хатлар китап булып чыгар дип уйламаган. Һәр кайсы кеше, һәркем үзенең кайгысын язган. Үзенең уйлаганын язган һәм аларны бергә чыгарганнан соң 1950 нче еллардан, 60 нчы еллардан бүгенге көннәргә хәтле татар милләте кичергән Кайгы зарлар монда. Һәм аннан чыгу юллары. Монда нинди генә хатлар юк. Америкадан, Финляндиядән, Литвадан, Латвиядән һәм башка илләрдән һәм башка илләрдән миңа килгән. Аларга минем хатлар киткән кайчандыр, ләкин миндә алар калмаган. Копиясен саклап булмый хатның. Мин боларны яндырырга дип мич каршына утырдым мунчага барып. Ике-өч капчык хат. Миңа тавыш әйтте, аваз. Нигә яндырасың? Алар бит милләткә кирәк. Һәм мин 500-не 184 мең акча табып шушы хатларны чыгардым. Ә минем милләтем аны ачып та карамый. Отключайте телефоннарыгызны. Пожалуйста, мин сездән бик үтенәм. Менә һәм тагын менә бер китап. Сез карагыз. Тал баласы Талхаутдин. Монда мин сезгә шуннан бәләкәй генә бер өзек укыйсым килә. 22. Нинди ул сезгә кирәк китап, никадәр кирәк китап бу милләткә. Кискән саен үсә торган тал металл. Монда 22 микән кечкенә генә хикәя, бу 10 ел язылды. Бу елга буенда төште беренче тапкыр. Кызым белән, бәләкәй кызым белән минем монда бик якын кешеләрем бар. Э, гафу итегез, әйтергә онытканмын. Бер нәрсә, кире кайтабыз. Ходай Тәгаләдән төшкән бәрәкәт дигән төшенчә бар. Бәрәкәт. Добрые, изге, аңлыйсыз сез. Кем аңламый, сорагыз, чөнки аңламаган кеше калмаска тиеш монда. Бәрәкәт. Менә мин бүген әле татар җәмгыятеннән Фәрит Мохтасаров җитәкчелек иткән Мәскәү татарларының җыелышында утырып чыктым 2 сәгать. Мин алар аша Мәскәү татарларының җитәкчеләре белән таныштым. Һәм мин сезгә буш килмәдем. Кичә без көне буе монда дип әйтергә мөмкин, татарның ике бөек кешесе белән без мин алып килдем. Ул миңа Ходай Тәгалә бәрәкәт бирде. Менә сезнең белән алар белән очрашу сезнең белән очраштыру мөмкинлеген бирде. Бәрәкәт өстенә бәрәкәт. Әгәр дә Ходай Тәгаләнең бирәсе килсә, юктан гына бирә дә куя. Көтмәгәндә генә мин моның белән танышам, ул мине моның белән таныштыра, ул мине моның белән таныштыра. Әй, менә дигән бердәм кешеләр. Һәм менә мөмкин булса тагын бер мәртәбә җәмәгать минем белән килдекчә, кайбер кешеләр монда белмәгән кешеләр бар. Минем белән килде татарның ике Ике бөек баласы, ул рус теленең татар нигезләрендә, татар нигезеннән, татар теленнән туган сүзләре турында, рус теленең механикасы турында, автомеханикасы турында гына шулай әйтергә яраса, ул безнең Нурмөхәммәт Хөсәенов дигән якын дустыбыз килде. Нурмөхәммәт, тагын бер мәртә күренмисең халыкка, залга, бөтен кеше дә сине кичә күрмәгәндер менә. Кичә сирәк китабы сатылды бер алып килгән яңадан мөмкин булса бу мәсьәлә яңадан кире кайтырбыз. Шул ук вакытта ни э, тюркско-татарские корни этрусского итальянского языков дигән инженер килде Казан Чаллыдан. Ул Насим Сахапов, Насим туган, күренегез әле. Кичә әйтергә бирмәделәр, кичә булмады. Мин сезгә бер бик важный фикерне әйтәм. Бу очраклы нәрсә түгел, җәмәгать. Берәүсенең рус теленең татар теленнән чыкканлыгын, икенче Европа телләреннән иң нечкә саналган, иң иң милли, иң музыкаль тел саналган итальян теленең дә татар төрки теленнән чыгуы турында китапның язылуы ул очраклы хәл түгел. Ул безнең төрки кабиләләренең кайчандыр Тын океан ярларыннан, Татар бугазыннан тарихта ике тапкыр булган бөек күченешләре, чөнки безнең милләтләр күчмә милләтләр, күчмә халыклар күчә-күчә Европага цивилизация иткән вакытта итте, итеп, Европага ат күрсәтеп, Дага күрсәтеп, дога күрсәтеп һәм чалбар кидереп, шаровар, бөтенесен без татар халкы, бөтен Европаны яңа исемнәр белән, төрки исемнәр белән сипләп, үзебез шуның кадерен белмичә, 20 гасыр яшәгәннән соң, 20 столетий, күктән Ходай Тәгалә төшерә шуларга аны. Менә нәрсәкәйдә. Түгел болай гына случайно гына Нәсим Сәхәв тоткан да, шул китапны язган, тоткан да Нурмөхәммәт Хөсәенов шуны язган. Юк. Ходай Тәгалә безгә тагын бер мәртәбә кисәтү төшерә. Үзегезнең авторитетыгызны, абруегызны белегез. Зур рәхмәт, туганнарым. Мин куанам сезнең белән очрашуга. 20 кеше дә ул Шундый зур көч, әгәр дә алар бердәм булса. Бердәм булыгыз! Берүк бер-берегезне сөйләшкәндә бүлмәгез, үтенәм сездән. Менә шушы кечкенә генә хикәя нәрсә турында. Каен кискән саен үсә торган тал металл. Туган илләренә кайткач, тал баласы Тәлхаутдинның тамырына бер явыз бәндә балта белән чапты. Тал баласы Тәлхаутдин әнисе белән сәяхәткә чыга атта. Кайткач. Үлдем дип уйлады тал баласы, балта хуҗасының кулында тирбәлеп барган җайга. Ул инде, әлбәттә, безне яраткан Иван. Талны кискән. Мин Тәлхаутдин беттем, Тәлхаутдин беттем болай булгач. Юк, без үлмәдек, без исән, диде тал баласының елга үзәнендә киселүдән исән калган төбе тамыры. Тәхаутдиннәр нәселе үлемсез нәсел ул. Үлемнән курыкмасаң, ирек, курыксаң, коллык, дип аваз салды кемдер. Дөрес әйтә, дип өстәделәр башка тал балалары. Әйе, Тәлхаутдин чынлап та үлмәгән икән. Кайтса, ни күзе белән күрсен, киселгән җирдән аның урынына бер, бер генә түгел ике, ике генә түгел өч, өч кенә түгел 1000 тал баласы Тәлхаутдиннәр үсеп чыккан. Мондый хикмәт тал балаларын гаҗәпкә калдырды. Алар бу хакта ата-аналарыннан сорарга булдылар. Кискән саен үсә торырга без мәңге үлемсезмени? диделәр алар, аптырап. Әйе, без мәңге үлемсез! Без тал-металл! Без тал татарлар! Диде горур кыяфәт белән тал ана, без чынлап та тумыштан үлемсез, улым. Анагыз хак әйтә, без кискән саен үсә торабыз, кискән саен үрчи торабыз, диде тал ата күкрәген киереп. Җир шарындагы барлык елга, чишмә буйларының дымлы, бәрәкәтле туфрагында без үсү, үрчү өчен яратылганбыз, балалар. Без киселгән җирдән генә түгел, сагынудан җиргә тамган күз яшеннән дә үсәбез һәм үсәчәкбез, дип өстәде Талана. Алар куанычларыннан кулга-кул тотынышып, түгәрәк күл ярында биеделәр дә биеделәр. Рәхмәт сезгә. Һәр көнне кичкене шушы китапны, менә китаптан бер генә кечкенә хикәя, ул 3 минут. Балаң татарча белмәс тә укысаң, иртән икенче булып уяначак. Чөнки туган телнең үлемсез музыкасы керә. Хәтта синең туган, үзеңнең туганнан туган балаң, туган телен белмәсә дә, әгәр дә ул Сөембикә дигән журналны күрсә, журналның тышлыгын гына, Казан утларын күрсә, кара әле, соң бит бу хәтта без чыгарган матбугатның исеме аша гына да татар милләтен тәрбияләү була. Нигә без шуңа 150 сум 200 тәңкә кызганабыз? Нишләп без үзебезнең матбугат турында уйланмыйбыз? Мәскәү татарына кыенмыни 200-300 тәңкә акча табу? Чөнки һаман шул, теге мин әйткән әйбер. Һәркем үзе бөек, һәркем үзен белә, һәркемнең фәлән, һәркем фәлән. Ярый. Ташлары басты, ташлары басты безне. Биш гасыр ташлардан изелсәң, таш күзеннән җандай чәчрәп чыгып, әйтү ләззәт икән, без исән, без исән, без исән. Җимертелгән шәһри Казан сыман, атылырга рәткә тезелсәң, җәһәннәмнән кабат күтәрелеп, әйтү ләззәт икән, без исән, без исән, без исән. Безне талап алар баемады. Хәер сорашалар син күрсәң, без һаман бай, чөнки татарыбыз таңнан торып эшли, без исән, без исән, без исән. Мин сезгә әйтергә онытканмын, бу китапның авторлары арасында минем Вильнюста чыккан э, э, книга печаль.